Танылган Совет партия һәм дәүләт эшлеклесе Семен Денисович Игнатьев 1957 елның 6 июненнән 1960 елның 28 октябренә кадәр КПССның Татарстан өлкә комитетын җитәкли. Республика белән идарә итү чоры чагыштырмача кыска булуга карамастан, тумышы белән татар булмаган әлеге шәхес татар мәдәниятен кайгыртучы, татар мәктәбен һәм татар телен яклаучы буларак үзе турында якты истәлекләр калдырырга өлгерә. Семен Игнатьев 1904 елда Херсон губернасының Карловка авылында дөньяга килә. 1920-31 елларда Урта Азиядә комсомол һәм профсоюз эшендә. 1935 елда Сталин исемендәге Бүтән союз сәнәгать академиясын тәмамлаганнан соң ВКПБ Үзәк комитетының сәнәгать бүлеге мөдире ярдәмчесе. 1937-46 елларда ВКПБның Бурят, Монгол һәм Башкортстан өлкә комитетларына җитәкчелек итә. Белоруссия Коммунистлар партиясе Үзәк комитеты 2-нче секретаре һәм ВКПБ Үзәк комитетының Урта Азия бюросы 1-нче секретаре вазифаларын башкара. 1951 елның августында Семен Денисович Игнатьев СССР дәүләт иминлеге министры вазифасына билгеләнә. Иосиф Сталин белән якыннан аралаша башлый һәм Лаврентий Берияның дошманына әверелә. 1953 елда Сталинның вафатыннан соң Семен Игнатьев кыска гына вакыт КПСС Үзәк комитеты секретаре була. Ләкин табиблар эше буенча реабилитацияләү барышында әлеге вазифасыннан алынып, партияның Башкортстан өлкә комитеты 1-нче секретаре итеп җибәрелә. 1957 елның июнендә КПСС Үзәк комитеты аппаратына гади инспектор итеп күчерелгән Зиннәт Ибәт улы Моратовка алмашка Татарстан өлкә комитеты 1-нче секретаре вазифасына билгеләнә. Республика халкы Семен Игнатьевны абруйлы җитәкче итеп хәтерләп кала. Ул ТССРда химия һәм авиация сәнәгатенең алгарышлы үсешенә зур өлеш кертә. Игнатьев җитәкчелек иткәндә республиканың милли мәдәни тормышында җитди үзгәрешләр күзәтелә. Семен Денисович татар мәдәниятының уңышларын рәсми рәвештә күп тапкыр мактау сүзләре белән телгә ала. Татарларның Идел һәм Урал буе, Казакстан һәм Урта Азия халыклары мәдәниятенә уңай йогынты ясавын шәхси күзәтүләре нигезендә белү турында әйтә. 1957 елның ноябрендә үк ул милли мәктәпне үстерү зарурлыгы турындагы фикерен белдерә. Нәкъ менә аның чорында 1958 елның 8 апрелендә республиканың мәдәният әһелләре тәкъдиме белән Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге булдырыла. 1958 елның майында КПССның Татарстан өлкә комитетының татар телендә гомуми белем бирү мәктәпләренең хәле һәм аларда эшне яхшырту турында пленум уздырыла. Семен Денисович пленум утырышында без милли мәктәпнең чын-чынлап юкка чыгу куркынычы алдында торабыз дип белдерә. Пленум карарында татар мәктәбе тормышындагы негатив фактлар, татар телендә белем бирүче уку йортлары һәм алардагы туган телдә белем алучы укучыларның саны кимү, мәктәпләрнең матди хәле һәм укытучы кадрлар әзерләүнең начараюы һәм башка кимчелекләр турында әйтелә. Рус мәктәпләрендә белем алучы татар балаларының күпчелеге татар теле һәм әдәбиятын өйрәнми һәм белми. Шул сәбәпле туган телен начар белүче яки бөтенләй белмәүче күп еллык тарихи үсеш барышында татар халкы тарафыннан барлыкка китерелгән мәдәнияттан ерак торучы татарлар саны арта дип күрсәтелә. Игнатьевның хуплауы белән пленум карарларында татар мәктәпләрен югары квалификацияле педагогик кадрлар, дәреслекләр белән тәэмин итү, татар теле һәм әдәбиятын укытуның дәрәҗәсен күтәрү, шулай ук татар телендә аралаша алучы халык хуҗалыгы белгечләре әзерләүне киңәйтү буенча аерым чаралар күрү карала. Әлеге мәсьәләләргә игътибар биреп җиткермәү сәбәпле ТССР Министрлар Советы һәм КПССның Татарстан өлкә комитеты бюросы җитди тәнкыйтькә дучар була. Әмма республикада татар телен һәм мәгарифен үстерү өлкәсендәге уңай үзгәрешләр югарыда актив каршылыкка очрый. Шул сәбәпле 1960 елның 28 октябрендә Игнатьев вазифасыннан азат ителеп пенсиягә озатыла. Семен Денисович Игнатьев
1983 елның 27 ноябрендә Мәскәүдә вафат була. 2012 елда тарихчы Булат Фәзрахман улы Солтанбеков әлеге шәхескә багышлап Семен Игнатьев «Свет и тени биографии сталинского министра» дигән китап бастырып чыгара. Тарихчы галим танылган дәүләт эшлеклесенең республикабыз башындагы нибары 3 еллык хезмәтен бүгенге Татарстан ирешкән күп казанышлар өчен старт мәйданчыгы дип атый. Килешерсез, Семен Денисович үз тормышы һәм эшчәнлегенә бирелгән бу югары бәягә бик лаек. Һәм тагын шунысы, үткәнгә борылып карап, без бүгенгебез өчен бәяләп бетергесез сабак ала алабыз.